Hayırlı kеш, siz Müslüm televidenиясын қарайсыз. Район көлем оқиғалар білән сезне мен Римма Авзалова таныштырырмын. Бүгінгі шығарылышта. Собанда сайрашыр шақ. Август Müslüm агрофирмасында язғы шешу бара. Біз түзейбіз мотор яңаны. Район быйыл 23 хөкүмәт программасында катнаша. Müslüm яшелләнә. Мемориал комплекска 120 төп нарат үсентеләре утыртылды. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бүген барча мөселман дөньясы уразага итен билгеләп үтә. Müslümдә бәйрәм чаралары Җәмигъ мәчетендә узды. Җәмигъ мәчетеннән Лилия Шәймиева репортажы. Районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сунгатулла Аллаһ безгә җәннәт тиле дигән вәгазь сөйләде. Вәгазьдән соң район башлыгы Альберт Хуҗин бәйрәм котлауларын җиткерде. Аллаһның беренә шөкр әйтеп яшәсәк, без инде бик күп эшләрне, матур эшләрне эшләрбез. Рамазан төгәлләнде. Бер яктан бәйрәмгә шатланабыз, икенче яктан борчылу да бар. Чөнки без бу айда бердәм булып мәчеткә йөрдек, тәравихлар укыдык. Аллаһ карамагында булу зур гыйбадәт. Рамазан күңелләребездән китмәсен иде. Барчаларыгызны да шушы уразага итеп бәйрәм белән тәбриклимен. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да исәнлек, иминлек, бәрәкәт насыйп әйләсен. Һәм безнең инде шушы Рамазан айларында тоткан уразаларыбызны, укыган таравих намазларыбызны, кылган дуга зикрләребезне Аллаһ Тәгалә кабулларыннан кылып, изге гамәл дәфтәрләрендә күрергә һәр барчаларыбызга да насыйп әйләсә иде. Укыган уразаларыбыз кабул булсын, исәнлек, саулык, бәрәкәтле тормышлар насыйп итсен барыбызга да. Ураза бәйрәмнәре котлы булсын, Ходаем. Илләр тыныч булсын. Мотор яшәгәнсен. Аллаһка шөкер, менә уразаларда уйламаган илен узды да китте. Бер ай дигән менә бер итмешә дигән уразалар әйбәт булды. Гаеткә килүчеләр 2 рәкъәт намаз укыды, намаздан соң гает хутбәсе әйтелде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Müslüm телевидениесе. Язгы кырышларының кызган чагы Август Müslüm агрофирмасы 10 апрельдән бертөрле культураларны чәчә башлады. Чәчү өчен 13 000 гектар җир әзерләнгән. Язгы чәчүгә әзерлек күрсәткечләре буенча агрофирма районда 1нче урында тора. Наутил технологиясе буенча иген үстерүчеләр янында Гөлназ Җәлилова булып кайтты. Август Müslüm җәмгыяте районыбызда эшләүче иң ире авыл хуҗалыгы предприятиесе. Аның җирләре 32 000 гектар мәйданны били. Бу җирләрдән мул уңыш алу өчен бүгеннән үк кызу эш кайный. Ташлыяр авылыннан Илмир Ихсанов 19 яшеннән авыл хуҗалыгы техникасында эшли. Август Müslüm ишканнан бирле ул биредә тырыш хезмәт куя. Һәр төрле техниканы йөгәнли алган тәҗрибәле механизаторга заманча чәчү агрегатын да ышанып тапшырганнар. Мин Август агрофирмасында 5-6 сезонга керәбез инде. Тракторлар яңа. Чәчүләр әйбәт кенә бара. Яңа техник инде. Эшләү уңай, әйбәт алай. Вакытында, ошаталар вакытында. Нилә семинарларны ошамалар вакытында чыгалар. Алай тоткарлык юк. Бүген һәр минут исәптә. Эш көйле барсын өчен һәркемнең үз вазифасына җаваплы каравы кирәк. Үрәзмәт авылыннан килеп эшләүче Илдус аганың авыл хуҗалыгында эш тәҗрибәсе зур. Безнең шоферларга молодец, семинарны ошаманы вакытында китереп торалар, кич димиләр, төн димиләр. Постоянно үзеклек юк. Августлар чәчүне тәүлек әйләнә салып бара. Икешәр чәчкече булган бригаданың туктаусыз эшләве 2 сменага корылган. Август Müslüm басуларында бүген барысы шундый 5 бригада эшли. Бүгенге көндә 8700 гектар чәчтек. Общий 30% тәшкил итә инде безнең барлык җирлектән. Әйткәнчә 12 агрегат эшли. Һәм инде параллельно безнең күзге будайга сыйык ашламалар белән тукландыру бара. 6000 гектарның 3000 гектарына кирттек инде ашлама. Август Müslüm җәмгыяте пар җирләре калдырмый, әкренләп алар 4 культуралы чәчү әйләнешенә күчеп бетәргә планлаштыралар. Басуларда техник культуралар һәм бодай гына булачак. Кукуруз һәм үлән ферма тирәсендәге басуларда үстерелә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуретдинов, Müslüm телевидениесе. Агромастер җитештерү компаниясе булачак авыл хуҗалыгы белгечләренә Казан дәүләт аграр университетына бүләк ясады. Компанияның генераль директоры Илгиз Исламов университетка агратор диск 9000 агрегатын бүләк итте. Студентлар аны лаборатория һәм практик эшләрдә кулланачак. Тулырак Рәмилә Сәләмова.
Ешләр арасында авыл хуҗалыгы белән бәйле профессиялар елдан ел популярлаша. Әлеге өлкәдә тәкъдим итүче компанияларда яшь буында мохтаҗ. Бүген укуны тәмамлап кайту белән эшкә тотынырлык профессионаллар кирәк. Шул максаттан Агромастер җитештерү компаниясе Казан дәүләт университетына зур бүләк Агратор диск 9000 чәчү комплексы тапшырды. Аграрный университет белән без күптәннән озак еллар бергә эшлибез. Бик күп төрле проектлар алар безгә булышалар, biz аларга булышабыз. Төрле эшләр эшлибез алар белән бергә. Ел саен алардан менә Аграрный университеттан бездә килеп 2-3 ай килеп студентлар практик үтәләр. Агратор диск 9000 чәчү комплексы яңа конструкцияле заманча агрегат. Ул классик технология буенча чәчү өчен ясалган. Әлеге чәчү комплексы студентларга белемнәрен уку кабинетларында түгел, һәм басуларда профессиональ рәвештә үзләштерергә мөмкинлек бирәчәк. Шулай итеп, алар укуларын тәмамлау белән белемле специалистлар булып кайта. Безнең өчен бик зур бүләк. Студентлар практика үтеп, кырда эшләргә, эшләр тизрәк барсын өчен бик зур бүләк була. Агромастер җитештерү компаниясенә эшкә килергә яшь буын ашыгып тора. Эшенә күрә кызыгырлык хезмәт хакында булгач, әлеге предприятиенең киләчәктә тагын да куәтлерәк эшләячәгенә ышанып калабыз. Рамиля Салямова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Җәйге эшләр башлану белән төзелеш ремонт эшләре старт ала. Быел район 23 хөкүмәт программасында катнаша. Аларның кайберләре буенча эш башланды инде. Районда баручы төзелеш ремонт эшләре турында алдагы материалда. Бүгенге көндә район үзәгендәге Мизгел яшьләр үзәгендә капиталь ремонт бара. Казан шәһәренең Таткоммун җил сервис оешмасы эшчеләре бинаның фасадын эшләү, эчке эшләр белән мәшгуль. Безнең тыштагы эшләр шушы бөтен төрле эшләрендә. Стеналар, электрика, водоснабжение, канализация, отопление кергән. Яшьләр өчен бик уңайлы. Җайлы бильярд сыгырга, концертлар карарга. Мөселмәбез көннән-көн моторлана. Бүгін мәгәй чыктык, җиңү паркын җыештырдык. Чүпчардан, Мизгел да ремонт бара. Тездән ремонт та бетәр дип уйлыйбыз инде. Күп фатирлы йортларга капиталь ремонт программасы негезендә Мөслимдәге күп фатирлы 3 йортка ремонт керә. Бүген кооператив урамындагы 164нчы йортта төзүчеләр түбә алыштыруга кереште. Шул ук вакытта йортның электр челтәре дә яңартылачак. Мөслимдәге су башнясына да быел зур ремонт башкарылачак. 1982 елда сафка баскан объект шактый таушалган. Күп җиреннән су саркып утыра. Йорты Мөслимне су белән тәэмин итүче су башнясына ремонт чыгымнары 5 миллион сумнан да ким булмаячак. Ремонт үзара салым хисабына башкарылыр дип планлаштырыла. Безнең Мөслимнең күп өлешен су белән тәэмин итә торган безнең центральный водозаборда су башнясы бар. Ул инде безнең 1982 елда сафка баскан булган. Һәм инде ул 40 елдан артык хезмәт итә, һәм инде ул таушалды. Аның ремонт өлешләре күп, шуңа күрә без аны быел ремонтларга дип планлаштырып торабыз. Мөслим урта мәктәбе янәшәсендә 100 урынлык актлар залы төзелеше дә планлаштырыла. Балалар мәйданчыгы урында төзеләчәк, бина буенча проект эшләре алып барыла. Эшләнәсе эшләр әз түгел, алар үз вакытында һәм сыйфатлы итеп башкарылсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Чисталык экойлыгы бара. Оешма предприятиеләр үз территорияларында үзләренә беркетелгән урамнарда, зиратларда өмәләр үткәрә. Һәр вакыттагы шәй җиңү көне якынлашкан көннәрдә мемориал комплекста да өмәләр уза. 9 май бәйрәменә әзерлек башланды. Иҗтимагый совет, район башкарма комитеты, яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге, мәдәният хезмәткәрләре, район мәктәпләре һәм балалар бакчалары һәм дә башка район оешмалары бүген мемориал комплекска өмәгә җыелды. Районыбызда мотор урыннар шактый. Аларның берсе хезмәт һәм җиңү даны мемориал комплексы. Сугышта катнашкан 1000нән артык районыбыз батырларының исемнәре нәкъ шунда мәңгеләштерелгән. Бу инде өмәләр әлеге мемориал комплексны бөхтә чиста итеп тотуга хезмәт итәләр һәм иң мөһиме яу кырында һәлак булган райондашларыбызга аларның рухларына кадер-хөрмәт күрсәтү дип аңларга кирәк. Чөнки һәр гаиләдә бик ватан сугышы кайгы-хәсрәт китермичә калмаган. Территорияда курган үләннәрдән, шүпләрдән арыну, курган ботакларны кисү эшләре үтә. Мәңгелек ут янындагы һәйкәлне яңартып буяуда күздә тотыла. Газ идарәсе хезмәткәрләре Мәңгелек утның эчке конструкциясе сыйфатын тикшерде. Бик начар эш эшләгәннәр, систат шүп ташлаганнар шушы үзебезнең Мәңгелек ут эченә
ташларга кирәк, әйтергә кирәк моны бит инде ләкән ташламаганнар шушы үзебезнең җирлек кешеләре, балалар дип әйтергә кирәк инде. Менә сезгә мөрҗәгать итәсебез килә. Мәңгелек ут янган җиргә кәгазь чүпчәр ташламагыз. Якташларыбыз туган җиребезнең чисталыгына битараф булмавы сөендерә. Дәвам ителә сөрмәләргә өлкәннәрне дә, яшьләрне дә кушылырга чакырабыз. Чүбегезне билгеләнгән тиешле урынга ташлагыз. Истәлек һәйкәлләрен бозмагыз. Рәмилә Сәләмова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Мобилизацияләнгән райондашларыбыз ялга кайта. Бу атнада тагын 3 райондашыбыз кыска вакытлы ялга кайтты. Кичә махсус хәрби операциядә катнашучы егетләр агач утырту акциясында катнашты. Тулырак халдагы сюжетта. Сугышчан һәм хезмәт даны мемориал комплексында корган агачлар киселде. Кичә алар урынына нарат үсентеләре утыртылды. Агач утырту акциясында махсус хәрби операциядә катнашучылар, аларның якыннары катнашты. Махсус хәрби операциядә һәлак булган Илмир Мөнасыйповның әти-әнисе дә уллар истәлегенә агач утыртты. İnsaf bilen, irim bilen keldik. İlmir'e bağışlap ağaç oturttuk. Әлі бірді түгіл, там бірасын отырттырбыз деп тұрабыз. Шулай yazғандыр енді, ашқынды. Соғышқа барам деп нетті. Біздің үшін герой енді. Білекей шақтанық, мен герой деп қышқырадыр енді біздің. Мен герой, сіз түгіл, мен деп нетәдір. Герой был дейніға. Районда шик соқчылары, десантчылар, диңгезчеләрнең хәрби берләшмәләре эшли. Әфганстанда һәм Чечняда локаль сугышларда катнашучыларның да иҗтимагый берләшмәсе бар. Хәрбиләр, армия мәктәбен узган егетләр бер чарадан да читтә калмый. Халак булган пограничникларга үзебезнең менә шик соқчыларына бик күп безнекеләр, монда теге афганчылар диләр дә. Афганчының да 67 мең пограничник катнашкан. Шуның 576-сы халак булган. 8 Советлар Союзы герое бар безнең дә. Менә шуларны искә алып, менә үзебезгә стелла ясадык монда 100 еллыкка дип. Агач утыртугына түгел, чист тартырга, любой җиргә җөрү катнашабыз. Бу бик мөһим мероприятие, бик яхшы мероприятие. Бу халыкның рухын күтәрүдә бик ярдәм итүче. Агач үсә, истә кала. Бабай бик беренче безнең дөнья сугышында халак була. Минем әткәй İkinci bütün dünya soğuşunda soğuşa. Min özüm Afgan soğuşunda soğuşta. Minim onun kadar Ukrayna soğuşunda. Район активы һәм яшь армиячеләрдә җирлегебезне яшелләндерүгә үзелешен кертте. Гомуми көч белән мемориал комплекста 120 төп нарат утыртылды. Bizim мәктәптә һәр сайын патриотик дәресләре үтә. Һәм бүгенге патриотик дәресендә без мемориал комплекста акцияга катнаштык. Без яу кырында ятып калган бабайларга, абыйларга багышлап бүген агачлар утырттык. Без аларга су сибеп үстерәчәкбез. Мемориал комплекстан тыш бу көннәрдә районда юкә миләш чыршылар утыртылалар. Район үзәгенең Тукай урамында Тамчы бассейны ашлык кабул итү предприятиесе һәм спорт мәктәбе янәшәсендә урын алачак. Үсентеләрне Муслим урманчылыгы бирә. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Бу көннәрдә шәхси хаталар үзләре яшәгән территорияны җыештыру белән мәшгуль. Шулай булырга тиеш тә май шүлмәге тышыннан билгеле ди. Теге яки бу йортта кем яшәве дә урамнан ук күренә. Капкаллары җыештырылган, үләне чабылган, йорты төзек ихаталар сыклану уята. Шөкер андый райондашларыбыз аз түгел. Шуңа бер мисал. Фирая һәм Наил Дәминовлар күп фатирлы йортта яши. Йорт тирәсен алар ел сайын гөл бакча итә. Шул хакта алдагы сюжетта. Мөслимнән Фирая белән Наил Даминовлар быел да беренче ярдәм булып үзләре яшәгән территорияны моторлау, чистартуга кереште. Райондашларыбыз Даминовларны дус тату һәм уңган гаилә буларак белә. 15-нче елдан по-моему башлабыз моны. Сарайларны җимергәннәр, җимергәч, ниткәч монда бара гидит. Баракны битергәч, вроде башладык и продолжаем шулай. Кеше төрлесе бар инде. Кайсы алып китә, кайсы карыйында мотор дип әйтә. Ир белән хатын һәр эшне бергәләшеп, үзара киңәшләшеп башкара. Алар яшәгән кооператив урамындагы күп фатирлы йорт мәйданчыгы, җәй әйләнәсе яшеллеккә, матур чәчәкләргә күмелә. Безнең генератор главный кешенде Наил абыең. Ул идеялар подавать итә, мин подхватывать итәм. Кыш көне ул менә бөтен менә фөхениләрне үзе вырезать итеп, үзе ясый. Яз көне буй, бу ниләрне мафларны, малые архитектурные фигуры менә буларны. Монда бобер да булачак әле, ручеек. Моторлыкка хатын-кыз күбрәк гашык дисәләр дә, иратлар да гүзәллекне күрә һәм бәяли белә. Даминовлар быел тагын тәрәзә төбе тутырып бик матур гөл үсентеләре үстергән. Иртә яздан утыртылган чәчкә гөлләр бик матур итеп чәчәк тә аткан. Тут двор очень красивый. Правда, пока что растений нету, но когда растение появится, он будет еще красивее. Раз в 100-200, не знаю даже.
Дети этот двор любят, ходят, родители часто фоткают своих детей на фоне этого фонтанчика, водопада. Үз куллары белән ясаган фламинго кышларын ясалма шарлавыкны күрергә дип башка урамнардан да килүчеләр бар. Элек бала-чага чәчәкләрне өзеп, композицияләрне батып та киткәләгән. Хәзер халык үзгәрде, булганны саклый, кадерли белә. Үзара ихтирам булганда күршеләр дә дус, тату яши. Мәйданчыктагы барлык төрҗәнлекләрне наиләви кышкы озын кичләрдә ясаган. Быел биредә ясалма учакта эшләп куйганнар. Үзе утырткан чия агачларын һәм әйләнә тирәне наиләви хәләле белән һәрвакыт тәрбияләп, чистартып тора. Лилия Шаймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Бүген 21 апрельдә җирле үзидарә көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан укучылар үзидарәсе район советы һәм башкарма комитетына экскурсия ясады. Экскурсиядә район үзәгендәге мәктәпләрдә эшләүче укучылар үзидарәләре составы катнашты. Лидер итеп сезнең укучылар сайлаганнар, демәк алар сездәге күрәләр сәләтенә. Район хакимиятендә көн сайын иртән кеше составта иртәнге планлаштыру утырышлары үтә. Экскурсиядә кеше планлаштыру утырышыннан башланды. Район башлыгы Альберт Хуҗин балаларны район советы һәм башкарма комитеты структурасы белән таныштырды. Район хакимияте вәкилләренең эшчәнлеге турында сөйләде. Менә монда безнең малый планеткада җыелдылар. Безнең ул малый планетка дип аталыймы? Бар большая планетка менә узалтылар. Безнең 2 группа пандемия. Максаты балаларыбыз үсештә булып, үзләренең өстендә эшләп, матур итеп үзләренең киләчәкләрен төзү өчен алар бүген менә шушындый мәсьәләләрдә алар хәбәрдар булырга тиеш. Һәр мәктәпнең үз президенты һәм министрлары бар. Ул укучылар үзидарәсе дип атала. Район үзәгендәге 3 мәктәп укучылары үз эшчәнлеге белән таныштырды. Безнең укучылар үзидарәсе актив эш алып бара. Мәсәлән, макулатура җыябыз, кулланышта булган батарейкалар җыябыз, кара миләш, кызыл миләш җыябыз. Ул акчага без менә футболкалар укучылар үзидарәсенә ясаттык. Бер кабинетта, мәктәпнең кабинетында алмаштырдык бөтенләй утны, освещениены. Бүгенге чаршауда укучылар үзидарәсе җыелды. Анда инде алар лидерлар, инде лидер булу ул хакимияттә эшләүгә түгел, инде алар любой сферада эшли ала дигән сүзне аңлата. Мәсәлән, бизнесмен буларга мөрт, фермер буларга мөрт, көчле укытучы буларга мөрт, профессор буларга мөрт. Район башлыгы балаларга киңәшләрен бирде, теләкләрен җиткерде, лидерлык сыйфатларын тәрбияләү, белемле, җаваплы булуның әһәмияте турында сөйләде. Администрациядә кемнәр нәрсә өчен җаваплы икән сөйләделәр. Һәм администрация буенча экскурсиядә бик кызыклы иде. Моңа хәтлек күрүш, чөнки моңа хәтлек бик уңышлы бетми иде. Хәзер инде Жынапта бик тәҗрибәле, бик кирәкле эш эшләгәннәрен аңладык. Без бүген администрациянең эшкә дөньясы белән таныштык, безгә киңәшләр бирделәр. Шулай ук безнең яңа эшләргә мотивация бирделәр. Миңа бу чара бик нык ошады. Без кабинетларны карадык, экскурсиядә булдык. Альберт Равиртович безне администрациянең эшчәнлеге белән таныштырды. Соңыннан хакимият бинасында балалар өчен экскурсия оештырылды. Мөслимнең яшь патриотларына районыбыз турында белешмә китапчыкларда бүләк иттеләр. Римма Авзалова, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Вакытлы матбугатка язылу башланды. Мәгълүматны нигездә социаль шелтәрләр аша алсак та, газета үз югарылыгында кала. Ул иң шанычлы мәгълүмат чарасы. Вакытлы матбугатка язылу барышы турында Рәмилә Сәләмова. Күп еллар дәвамында район газетасы яңалыкларның бердән-бер чыганагы булган. Бүген исә кайберәүләр яңалыклар белән социаль шелтәрләр аша гына таныша. Шуңа карамастан, Авыл газетасы 1931 елдан бирле мәгълүмат сагында. Газетаны атнага бер тапкыр калдыру хисабына без бәяләрне саклап кала алдык дип әйтергә кирәк. Ягъни бәяләр күтәрелмәде һәм икенче ярты еллыкта 2023 елның икенче ярты еллыгына язылу бәясе дә безнең беренче ярты еллык дәрәҗәсендә калды. 890 сум мәсәлән авылларына язылу һәм бераз гына кимрәк сельский ягънига язылу. Бuna şu 10 көнлеген бу ярты еллыкта без тагын бер тапкыр үткәрбез дип өметләнәбез. Бер газетаны бастырып чыгару өчен авыллар корреспондентлары атнага 40-ка якын материал әзерләргә тиеш. Район газетасы 12 битле булып басыла. Моннан тыш 8 битле атна вакыйгалары кушымтасы да килә. Газета чыгуын типографиядан кайтуын көтеп торып, редакциядән килеп алучы өлкәннәр күп. Безнең укучы райондашларыбыз да газета турында үз фикерләре белән бүлеште. Авыллар инде безнең өстендәге бердән-бер гәҗит, шуңа күрә аңа язылмый, аны өйгә китереп мөмкин түгел. Мәгълүмат туплар өчен чыганаклар бик күп. Интернет шелтәрләрендә без барлык яңалыкларны тиз арада беләбез, ләкин гәҗиттә инде Мөселман яшәүче гаиләләр турында язмалар, законнар, юридик мәгълүматлар шулай бастырылып чыга.
Ауыл утлары газетіне біз yazılabыз, бик яратып укыйбыз. Гаиләбездә бик күп мәгълүмат алабыз. Шуңа күрә язылыгыз. Мин ауыл утлары газеталарын яздырам. Һәр елны яратып укыйбыз бөтен гаилә белән. Аеруча Сканворд шишергә яратабыз. Ауыл утлары газетасы атнага бер тапкыр җомга көнне чыга. Аның халыкка вакытында килеп җитүендә хатташучыларның хезмәте зур. Бу елның 2нче яртыйлыгына подпискалар актив башланып китте. Мин кооператив, Пушкин, Набережный, Садовый, Вахитов банк урамнарына почта таратам. Һәр йортка кереп газет журналларга язылырга тәкъдим итәбез. Авыл утларына халык бик теләп языла башлады. Районыбызда булган вакыйгалар хакында беренчеләрдән булып белер өчен авыл утлары сельские огни газеталарын язылырга онытмагыз. Рамиля Сәләмова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Бу көннәрдә район мәдәният йорты җыр-биюләрдән, юла бәйрәмнәрдән тынып тормый. Апрель айында авыл җирлекләре үзешчәннәре арасында смотр конкурс старт алды. Район мәдәният йортында көн сайын авыл үзешчәннәре сәхнә тота. Үзешчәннәр бәйгегә нинди кәеф белән килә? Шул хакта Гөлназ Җәлилова репортажында. Үзешчән сәнгатьтә катнашучыларның туган якның илаһи моңнары җанга иңә якты нур булып дип исемләнгән бәйгесе авыл җирендә көтеп алынган вакыйга. Коронавирус белән булган вазгыятьтә 3 еллык паузадан соң ул янәдән кайтты. Быел инде менә кадерләр җырларга үзебезнең яклардан инде булган кадерләр шуларның үзенә капкатын күрсәтергә килдек. Шулай ук төрле биюләрдә катнашабыз җырларда. Авылда кеше әз булу сәбәпле менә шул бөтенебездә җырда да, биюдә дә, күренешләрдә дә катнашырга тырышабыз. Район үзәгеннән бик ерак урнашкан авыл җирлекләре дә әзерлекле, матур чыгышлары белән сөендерәләр. Җирлек башлыклары мәктәп коллективының да көче кергән концертларга бәя дә зурдан куела. Көтеп алабыз, әзерләнәбез, матур итеп, үзенә бер бәйрәм бу безнең өчен. Менә мөселманнар безне матур итеп каршы алалар, рәхмәт аларга. Менә инде хәзер башлыйбыз концертны. Авыллар һәр авылда матур итеп әзерләнеп килә. Шундый күңелле. Без аны телевизордан да карыйбыз, WhatsApp-лардан да карыйбыз. Көтеп алабыз, көнләшәбез бер-беребез. Быелгы концертларда авылга хас йолаларны да күрергә мөмкин булды. Гаилә белән чыгыш ясаучы үзешчәннәрне, вокаль ансамбльләрне, халык уен коралларының яңгырашын тамашачы яратып кабул итте. Шишмәкәй ансамбле Татбүләр Исәнсев авыл җирлегендә 100 елга якын оешып килә инде. Исәнсев Татбүләр авыллары үзешчәннәре катнашанда мин үзем әле шәхсән быел гына кушылдым. Бик яратып йөрим, оешкан коллектив. Елга бер мәртәбә үткәрелә торган смотр концертын без зур түземсезлек белән көтеп алабыз. Шушы концертта Шишмәкәй ансамбленә бик теләп йөрибез, Исәнсев авылыннан килеп йөрибез. Шушы концертта катнашыр өчен күлмәкләрне заказ бирдек. Концертларда читтән кайткан авыл җанлыклы үзешчәннәр дә чыгыш ясый. Алар концертларның зур бизәге. Гала концертта авыл җирлекләрендә яшәүче үзешчәннәр генә катнашачак. Оешма предприятие хезмәткәрләренең смотр концерты ел ахырына планлаштырылган. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Кеше Яшь Бөреләр фестиваленең гала концерты үтте. Бәйге гадәттәгечә иң сәләтле балаларны җыйды. Балалар чыгышын район башлыгы Альберт Хуҗин да тамаша кылды. Район мәдәният йортында Яшь Бөреләр конкурс фестиваленең гала концерты узды. Ай дәвамында зоналарда яшь талантлар үз осталыкларын күрсәтте. Балаларның талантын ачу өстендә безнең өлкәннәребез эшлиләр. Бик зур рәхмәт. Ул балаларга да күңелле, тияниләргә дә. Үзеңнең балаңны шул сәхнәдә матур киемнәр белән күрү бик күңелле инде ул. Зона турында җиңү яулаган иң-иңнәр Зифа Басырова исемендәге мәдәният йортында гала концертта катнашу хокукы алды. Концерт 3 яшь категориясендә узды. Районыбызның яшь талантлары җыр-бию, сәнгатьле укулары белән тамашачыларны сөендерде. Biz bugün 2 yaştan alıp 6 yaşa kadar 17 kişkine bala bilen kildik. Әлеге Яшь Бөреләр фестивале балаларга кичкенәдән үк үзләренең сәләтләрен ачарга, шәхес буларак формалашырга ярдәм итә. Мин беренче класста укыйм, биюгә йөрим, җыр җырлыйм. Без инде бу фестивальне дәвамлы булар, балаларның сәнгатькә мәхәббәтен уятыр һәм балалар да инде аңа тартылуын дәвам итәрләр дип ышанып калабыз.
Җирлегебез талантлы яшьләргә бай. Бу фестиваль шуның ачык мисалы булып тора. Елдан-ел катнашучылар саны күбәя. Сәхнәдә яңа йолдызлар барлыкка килә. Быелгы фестивальдә балалар бакчалары аеруча актив булды. Сәләтле егет-кызларыбыз киләчәктә һичшиксез мөслимебез горурлыгы булыр әле. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар, мен Римма Авзалова сезне белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.